Xayrli irtə, mühtərəm millətdaşlar. Бүгінгі тапшырыны башлап, экраннар алдына Ртищево шәһәрендә туып үскән Юсупова Нурия Ринат кызын чакырам. Бүген 6 июльдә ул үзенең матур туган көнен каршылый. Аңа 19 яшь тула. Ана гүзәл бәйрәме белән зур чирикле авылыннан әбисе Рәйсә, бабасы Рәшид, апасы Мөнзилә, абысы Лекман гаиләләре белән ихластан котлыйлар. Гомерләр узганын көзгеләргә карап түгел, ә инде бала оныклар буй үсеп җитүенә карап сизәсең. Дөрестән дә, кай ара вакыт узгандыр. Нурия безгә дә 19 яшь тулды. Нуриябез безнең кабатланмас сабый. Ул бик ягымлы, кеше кайгысы беренче чиратка куючы, дуслыкның хакын нык аңлаучы бала. Аның шул кадәр эчке дөньясы пак, кай вакыт таң калабыз. Бүген менә ул Саратов өлкәсендә институтның беренче курсын тәмамлады инде. Укуында да ул бик тырыш. Без, әби-бабасы да, барча туганнары, дуслары да аның белән горурланабыз. Кадерле анығым, Нурия. Күзләремнән яшьләремне сөртеп, сыкланып сиңа карыйм. Күзләрем генә тимәсен балам. Син дәйләр безнең өчен бүтән юк сыман. Син йөрәгебезнең тынычлыгы, шатлыгы, тормышыбыз бизәге. Я бер Аллам, тормышыңда начар кешеләр очрамасын. Бар хыялларыңны чынга ашырырга язсын сиңа. Нурия безнең йөзләренә кояш кунган елмаеп. Яшәмәсен иде балам гомерендә моңаеп. Безнең ныгыбыз шикелле бүтән балалар сирәк. Үзе сабыр, үзе тыйнак, эзләп калырга кирәк. Раббым үзе саклап йөртсен сине гомер юлында. Язсын иде балакаем хыяллар ашырырга. Без сине өзелеп яратабыз. Котлыйбыз туган көн белән. Өлкән булып җитештең бит 19 яшең белән. Үзең бер ел элек булдың дәүләттә тулы шәхес. Алдатмасын гомереңдә, адаштырмасын нәфес. Гомер буе без сыкланып, горурланып яшиек. Бәйрәмнәрең белән котлап, матур җырлар бириек. Нурия, әбиегез һәм бабагыз, абыегыз һәм апагыз гаиләләре белән сезне чын йөрәктән яратып, бүгенге бәйрәмегез белән котлыйлар. Бүләккә нигә генә дип исемләнгән җыр юллыйлар. Кабул итеп ал әле. Үзебезнең татар җырны. Очень красивая песня. Спасибо. Алкышлар кирәк була. Нигә генә дигән җырыбызны. Болай җырлаган юк иде әле. Нишлим икән һаман сине оныта алмыйм. Бер ничектә күңелемне юата алмыйм. Нишлим икән кая барыйм, кая китим. Сер йомгагын кемгә генә икән сүтим. Нигә булай булды икән? Нигә генә сөю гөле сулады икән? Кем гаепле, синме, минме, мәхәббәтме? Нишләтергә газап булган мәхәббәтне? Кем гаепле, синме, минме, мәхәббәтне? Нишләтергә газап булган мәхәббәтне? Почему так вышло, ты мне подскажи? Кто виноват в потере столь большой любви? Как жить теперь, как быть теперь с душой моей? Ведь не могу забыть, когда была твоей. Зачем же так, зачем все так, я не пойму. И почему увял твои любви цветов? Кто виноват, внутри кричу. Я возвращаюсь с запада на восток. Кто виноват, внутри кричу. Я возвращаюсь с запада.